Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда атна яңалыклары тапшыруы. Сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Татарстанда бердәм дәүләт имтиханы тапшыру өчен төп чорда 83 имтихан уздыру пункты ачылачак. Бу хакта Татарстан Республикасы Министрлар кабинетында узган брифингта Татарстанның Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин хәбәр итте. Имтихан үткәрү пунктлары республиканың барлык муниципаль берәмлекләрендә эшләячәк. Аларда онлайн видео күзәтү белән 1525 аудитория булачак. БДИ катнашучылары өчен урыннар саны 22 меңнән артык, дип сөйләде Мәгариф һәм фән министрлыгы башлыгы. БДИ һәм дәүләт чыгарылыш имтиханын үткәрү өчен төп чорда 6,5 меңнән артык педагогик хезмәткәр җәлеп ителәчәк, дип билгеләп үтте спикер. Әлмәттә авыл халкының 52-нче спартакиадасы финалы булды. Исегезгә төшерәбез, спартакиада салкыннар аркасында күчерелгән иде һәм беренче тапкыр шәһәр стадионы базасында узды. Мини-футбол, аркан тарту, арм-спорт, гир спорты, чаңгы эстафетасы. Шәһәр стадионында узган йомгаклау ярышлары нәкъ менә шушы спорт төрләрен яратучыларны бергә җыйды. Беренче тапкыр авыл яшьләре спартакиадасы 1968 елда Яңа Кәшер авылында узган иде. Ул чакта ул 6 спорт төре буенча ярышларны үз эченә алган һәм анда катнашучылар командалары да нибары 6 булган. Шәһәрдә дә, районда да спортны үстерүгә зур игътибар бирелә. Район халкы спорт белән шөгыльләнү өчен шартлар тудыруга Татнефть компаниясе зур өлеш кертә. Һәр торак пунктта диярлек үз хоккей тартмалары бар. Спорт залларында мини-футбол, авыр атлетика, милли көрәш секцияләре алып барыла. Районда 8 спорт мәктәбе һәм нефтяник хоккей клубы балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе эшли. Аларда 26 спорт төре үстерелә һәм 5 меңгә якын бала шөгыльләнә. Әлеге ярышларда авыл тормышында аерым урын алып тора. Спортның 15 төрендә барлык 36 авыл җирлегеннән 2 меңгә якын кеше катнашты. Бу хакта үз чыгышында район башлыгы Тимур Нагуманов та ассызыклады. Спартакиада нәтиҗәләре буенча 800 кешегә кадәр халкы булган җирлекләр арасында гомуми зачетта беренче урын Кичуй авыл җирлеге командасына бирелде. Икенче һәм өченче урыннар Сиренкина һәм Аппак авыллары командаларына бирелде. 800дән артык кеше яшәгән торак пунктлар арасында урыннар түбәндәгечә бүленде. Беренче урынны Тайсуган командасы яулады. Икенче Габдрахман, өченче Миңдебай авылы. Әлмәт пенсионеры мошенникларга 700 мең сумнан артык акча күчергән. Тулырак киләсе материалда. 1 март көнне пенсионер банкка барып, әзер картыран акчаларны ала һәм ялган банк хезмәткәренә үзе шалтыратып, кирәкле сумманың әзер булу турында хәбәр итә. Кырыгалдар аңа шунда ук акча күчерү өчен исәп-хисап счетын җибәрә. Зыян күрүче шул счетка 422 500 сум акчаны күчерә һәм өенә кайтып китә. Юлда вакытта аңа тагын бер ират шалтырата һәм үзен тикшерүче дип таныштыра. Тагын 300 мең сум кредит алып, банк хезмәткәрен әйткән счетка күчерергә куша. Пенсионер бу юлы да билгесез кеше кушканны үти. Бу акчаларында билгесез счетка җибәргәч кенә үзенең ялгышканын аңлап ала һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Әлмәттә музыка көллияте һәм туган якны өйрәнү музееның уртак чаралары дәвам итә. Музейда музыка проекты кысаларында Карга буткасы татар халык юласы куелды. Бу көн Әлмәт музыка көллиятенең 3нче курс студенты Ильяс Насыров өчен тормышында көтеп алынган җаваплы һәм дулкынландыргыч мизгел. Ильяс ай ярым дәвамында иптәшләре белән бергә Карга буткасы халык бәйрәменең үзенчәлекләрен җентекләп өйрәнгән, җырлар, костюмнар караган. Китапханә һәм интернетта алынган мәгълүматлардан чыгып, кирәкле реквизитны сайлаган. Йоланы күрсәтүне музыка көллияте укытучылары составындагы имтихан комиссиясе бәяләде. Чара кызыклы һәм мавыктыргыч булды. 13 марттан Татарстанда авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Авыл хуҗалыгы ярминкәләренә гадәттәгечә шәһәр кешеләрендә бигрәк тә өлкән буында ихтыяҗ зур һәм алар социаль әһәмияткә ия. Шәһәрлеләр ярминкәләрдә базар бәяләреннән арзанракка Татарстан муниципаль районнарыннан китерелгән ит, казылык продукциясе, үлчәүле сөт, сыр, май, йомырка, яшелчә, бал, шикәр, он, ярмалар һәм башка фермер продукциясе сатып ала алалар. Бу хакта Татар-информда матбугат конференциясында Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары
Наил Залаков хәбәр итте. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре фермерлар өчен дә, халык өчен дә бик мөһим ярдәм чарасы. Чөнки ярминкәләрдә фермерлар үзләре үстергән продукцияны сата алалар, сәүдә урыннары бушлай бирелә, халыкның сәүдәгә өстәлгән бәяләрдән башка сыйфатлы авыл хуҗалыгы продукциясын минималь бәяләрдән сатып алу мөмкинлеге бар. Әлмәт көрәшчеләренең чираттагы җиңүләре билгеле булды. Әлмәт муниципаль районы Акбүре көрәш федерациясе яшь батырлары 2002-2004 елгы егетләр арасында Татарстан яшьләре газетасы призына үткәрелгән көрәш буенча Татарстан Республикасы беренчелегендә лаеклы чыгыш ясадылар. Безнең егетләр 5 призлы урын яуладылар. Исегезгә төшерәбез, әле күптән түгел генә безнең спортчылар 2005-2006 елгы, 2007-2008 елгы егетләр арасында Татарстан беренчелегендә уңышлы чыгыш ясаган иделәр. Алар 2005-2006 елгы егетләр арасында икенче гомум команда урынын яуладылар. Әлмәт районында Татнефть компаниясе финанс ярдәм белән шәһәрдә дә, авыл җирлекләрендә дә көрәш белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да тудырылган. Тренерлар составы һәм секцияларга йөрүчеләр көннән-көн зур уңышларга ирешәләр. Әлмәттә 20 мартта Татнефть спорт комплексында Татнефть компаниясының кубогына көрәш буенча алтын сөлге дип исемләнгән республика турниры узачак. Аңарда Татарстанның иң көчле командалары чыгыш ясаячак. Алар диварга-дивар форматында көрәшәчәкләр. Ярышлар 9 сәгать 30 минутта башлана. Парад 11дә булачак. Чарага керү ирекле. Рәхим итегез. Быел Луч Әлмәт телекомпаниясы үзенең 30 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Юбилейга әзерлек кысаларында тамашачыларыбызга атна яңалыклары тапшыруында мәдәният яңалыклары сәхифәсенең архив чыгарылышларын күрсәтүне дәвам итәбез. Бу юлы без сезгә Бәби театр турында сюжет күрсәтербез. Интерактив Бәби театр иң кечкенә тамашачылар өчен махсус оештырылган. Нәниләр һәм әниләр өчен спектакльләр кече залда уза. Тамаша залында утыргычларны мендәрләр, плетлар алмаштыра. Балаларга күңелле булсын өчен уенчыклар да куелган. Тамаша барган вакытта сабыйлар йомшак мендәрләрдә урнаша, яисә йөри алалар. Спектакльнең сюжеты уен формасында татар һәм рус телләрендә тәкъдим ителә. Спектакль 30-40 минуттан артмый. Аны караганда балалар күңелсезләнергә яки арырга өлгермәячәк. Сабыйларга аңлаешлы сюжет, күңелле аралашу һәм мавыктыргыч уеннар белән баетылган. Син кая? Мин монда. Әлеге проект балаларда театр сәнгатенә генә түгел, шулай ук җыр, моңга да мәхәббәт уятырга ярдәм итә. Спектакль барышында татар классикларының җырлары яңгырый. Күренешләр гадәттәгечә сәхнәдә түгел, тамашачылар белән янәшә уйналуы нәниләргә яңа кичерешләр бүләк итә. Спектакльдә төп рольләрне Әлмәт театрының яшь артистлары Раушан Мөхәммәтҗанов һәм Энҗе Сайфетдинова башкардылар. Балалар өчен оештырылган программаларда аларның катнашканнары бар инде, ләкин мондый проектта көчләрен беренче тапкыр сынап караганнар. Икесе өчен дә бу яңа, кызыклы тәҗрибә булган. Балалар бит инде аларга бит уйнап авыр, чөнки алар башында чын күңелдән карыйлар. Аларны алдап булмый. Үзебез дә ул балаларга карап, үзебез дә хисләнеп, тагын да матурак уйныс килә. Эш белән бик канәгать, үзегез күргәнсез, балалар бик әйбәт карадылар, аларга ошады, әле һаман да уйныйлар. Минемчә, бу бик әйбәт, бик яхшы проект. Бәби театр. Мин гомумән бу проектта катнашуыма бик шатмын, чөнки ул безнең Әлмәт театрында әле беренче тапкыр гына. Менә дөресен әйткәндә, зурларга спектакль уйнауына караганда балаларга авыррак. Чөнки балаларны алдап булмый. Алар бөтен әйберне белеп тора менә. Аларның күз карашларын үзеңдә тоерга тиешсең син. Алар менә аппликация итәргә тиеш түгелләр инде дөресен әйткәндә. Һәм үзеңнең күз карашыңны да балалардан алырга тиеш түгелсең. Менә әйләндеңме, карап торырга тиешсең, чтобы алар теге игътибарлары, игътибары аларның бүтән җиргә юнәлмәсен өчен. Менә шул ягы белән бераз авыррак. Һәм монда безнең сүзләр юк, бары тик ничектер эмоциялар белән генә уйныйбыз без. Интерактив уеннарны балалар аеруча ярата. Нәни тамашачылар гади һәм аңлаешлы формада моториканы, координацияны, логиканы үстерә ала. Мондый шартларда хәтта иң оялган балалар да үзләрен уңайлы хис итәләр. Бергәләп уйнаганда үзләренә яңа дуслар да таба алалар. Бәби театрының беренче премьерасын
театрысын Әлмәт тамашачылары жылы кабул иттеләр. Рәхмәт бик зур барлык театр коллективына. Хисләр ташып тора, минеке дә, кызымныкы да, чөнки яшь артистларның сүнмәс энергиясе, безнең балаларның шундый ук сүнмәс энергиясе белән кушылгач, искиткеч могҗизалы тамаша туды. Бик зур рәхмәт. Тагын көтәбез, әлбәттә, тагын киләбез. Әле спектакль беткәч тә балалар таралашырга ашыкмады. Бер-берсе театр артистлары әти-әниләре белән күңелле итеп вакытларын уздырдылар алар. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыклар гына алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз.